Габдрахман Минский. Язның беренче көне. Беренче бүлек. Әминә бүген гадәттәгедән соңрак уянды. Күзләрен ачарга өлгермәде. Кылт итеп кичәге вакыйгалар исенә төште. Ах, ул вакыйгалар. Көн буе институтта узган шатлыклы сәгатьләр. Аннары чыгарыш кичәсенә хәзерләнү. Һәм шуның үзенә күрә күңелле мәшәкате. Аннары кичә башлангач, уку еллары белән саубуллашу моңсулыгына үрелеп үскән яңа хыяллар, якты теләкләр ташкыны, һәм шул ташкын шавы арасында ишетелеп калган сөям сүзе. Нинди тылсымлы икән ул сүз. Гел кулак төбендә чыңлап тора. Сөям мин сине, Әминә. Йокы качты. Ниндидер гаҗәеп бер сергә төренгән, моңарчы башыннан кичмәгән, бары тик укыган романнары, күргән кинолары аша гына таныш булган хиснең үз күңелендә дә уянуын сизде Әминә бу иртәне. Шул чак бүлмәгә әнисе килеп керде. Соңга калмыйсыңмы, кызым? Соңга калулар бетте инде, әни җаным. Кызның йөзендә елмаю катыш эчке моңсулык чагылды. Йыллар буе иртәнге йокыдан уятып килгән «Соңга калмыйсыңмы, кызымны» да соңгы кат ишетә бит ул бүген. Одеялын чөеп атып урыныннан торуына Әминәнең беренче күргәне катыргы тышлы бәләкәй китап булды. Тышына уеп язылган алтын хәрефле сүз күңелгә якын булып ярылып ята. Бу диплом иде. Әминә аны кулына алды. Ачты. Менә аның исеме, фамилиясе. Менә бик кадерле ике сүз. Дәвалаучы врач. Бу ике сүзгә ышанырга, ышанмаска да белмичә, шулай хәрәкәтсез басып торды ул. Күр инде син кеше тормышына. Ничек үзгәрә ул? Ничек үзгәрә? Әле кайчан гына Әминә өчен буларның барысы да ерактагы хыял иде. Хыял. Коштай канатлы да, дәрьядай очсыз-кырыйсыз да ул. Бер кирип чумсаң, әллә кайларга, ерак-еракларга, тормышның сиңа таныш булмаган, син әле аяк басмаган якларына, җимешенең ачысын-төчесен татымаган бакчаларына, менмәгән биеклекләренә очыртып алып китә ул сине. Мондый чакта башыңдагы уй-фикерләрең, күңелеңдәге теләк-өметләрең, кан тамырларында типкән дәртле ашкынуларың язгы сулардай ыргылып-ыргылып ташый синең. Хыялың ташкыны тудырган берсеннән-берсе кызыклы, берсеннән-берсе бай һәм мавыктыргыч вакыйгалар кино тизлегендә берсе икенчесен алыштыра барып, гел югарыга, биеккә очырта сине. Берәүләрдә ул яшерен мәхәббәт утында яну ләззәтенә тиңләшерлек булып, астыртын гына, йөрәкнең иң нечкә кылларында тибрәлә. Икенчеләрдә киресенчә, таш тауларны бәреп чыккан чишмәдәй гел тышка, яктыга ыргыла. Өченчеләрдә исә эчке тар дөньялары кабыгыннан шытып чыга алмаслык дәрәҗәдә зәгыйф булып, кысыр да кала. Һәр хәлдә бер нәрсә бәхәссез. Әдәм баласы хыялсыз яши алмый. Безнең Әминә дә шушы көнгә кадәр бердән-бер хыял белән яшәп килде. Кызның бу хыялы моннан 7-8 ел элек урта мәктәп тәмамлап, өлгереш аттестаты алу куанычыннан исереп йөргән көннәрдә туды. Шул гомер эчендә Әминәнең хыялы аны әкияттәге канатлы аттай югары уку йорты еллары аша зур тормыш юлына алып чыкты. Хәзер инде бу зур юлны, мең төрле чәчәктән җыйган ширбәтне көннәр, айлар буе кәрәс күзәнәкләренә ташучы бал кыртыдай тырыш хезмәттә узарга кирәк иде. Шуны сизгән төсле, бу хәлендә хәрәкәтсез озак басып тора алмады Әминә. Күңеле дә тыныч түгел иде аның. Институт директоры профессор Кулахметов бүген сәгать 10-га приемга чакырткан. Нигә чакыртты икән? Әминә тегеләй дә юрап карады, булай да.
Ләкин озын-озак баш ватып торыр вакыт калмаган. Ашыгырга кирәк. Кыз тиз генә түшәк урынын җыештырды, аннары юынды, киенде. Озак ятудан чуалып укмашкан чәчләрен бер якка кабартып җыеп, каптыргычлар белән эләктереп куйгач, көзге алдына килеп басты. Ашыкса, ашыкмаса да, кыз кешенең көзге алды мәшәкате бераз вакытны ала инде ул. Әминә дә әүвәле битен корытты, аннары җиңелчә крем сылады. Сизелер-сизелмәслек кенә чама белән ирененә кызыл сөртте. Каш ягына килгәндә, чын-чыннан бәхетле иде ул. Аңар кашларын нечкәртәм дип эскәк белән йолкырга, каралтам дип газап чигәргә туры килмәде. Ике бармак өчен куе кара кашлары буйлап йөгертеп кенә чыкты ул. Аннары көзге кырыендагы карлыгандай сырга килеп сыларын алырга кулын сузган иде, күзе зәңгәр тартмага төште. Бу тартманы Әминә беренче күрә иде. Тартма эченнән бакыр 3 тиен зурлыгында сәгать чыкты. Шул хәтле көтелмәгәнчә булды бу. Әминә шатлыгыннан кечкенә балалардай сикереп куйды. Ай, нинди әйбәт! Бу бит аның иң теләгән әйбере. Ул үзе дә институтны тәмамлап эшли башлагач, беренче хезмәт хакына нәкъ менә шундый сәгать алырга өметләнгән иде. Рәхмәт төшкерә әтисе. Кызының теләген белгән төсле, яраткан әйберен бүләк иткән. Әминә сәгать капкачында: "Кызым, вакыт сезнеке хәзер. Кадерен бил" дип язылган сүзләрне укыды. Нәгыймә апаның чәе әзер иде. Ничә ел ана кеше һәр иртәне бар кешедән алда торып, аш-су өлгертеп, иң элек сәгать 8дә башланачак дәресенә кызын, аннары 9 тулуга хезмәт урынына барып җитәргә тиешле әтиләрен озатып кала иде. Бүген исә эшләр башкачарак китте бу өйдә. Күп еллар дәвамында кагыйдәгә әйләнгән тәртип кинәт үзгәрде. Әминә өстәл катына чәйгә утырганда, әти кеше чыгып киткән иде инде. "Сиңа, әни җаным, хәзер иртә туры мәшәкатьләре булмас", диде Әминә күмәченә акмайсылап. "Мин күнеккән инде, кызым. Син үзеңдә иртә торуны докторлар мактый дисең ич." Үзе сөйли, үзе икенчене уйлый. Ничек булыр икән кызының киләчәге? Нәрсә көтә бу кызны? Аналар инде алар баланы гел үз канатлары астында, гел үз яннарында күреп яшәү турында хыялланып үстерәләр. Нәгыймә апа да моңарчы хыялда гына күргән шундый бер көнгә килеп җитте түгелме соң? Әни өчен алай булса, күңел бер дә тынычланыр төсле күренми. Бер хәл сизенгәндәй, сызлана да тора. Әнә бит кызы ничек үсеп җитте аның. Нинди сылу, нинди уңган аның Әминәсе. Бердән бер күз нуры. Әгәр дә канат каурылары ныгып җиткән кошчык кебек бердән калкынып, "Хуш, әнкәй, үстергәнеңә рәхмәт, мин киттем" дисә, нишләрсең? Бердән бире бит. Бердән бире 3 баладан исән калганы. Бер юлы 2 баласының сугыш утыннан чыга алмавы, нинди тетрәткеч вакыйга булуын балаларын югалткан аналар гына аңласа. Әмма ничаклы авыр, ничаклы тетрәткеч булмасын, ана йөрәге түзә икән. Шуларны уйлый, Нәгыймә апа кызының чәй эчүен күзәтә. Күзе кызында, уйлары. Әнисенең бу минутлардагы кичерешен Әминә тиз сизде. Тик ул сизгәнен күрсәтмәскә тырышты. Әнисе тынычланып җитсен өчен бер ни булмаганча табынны җыештырышкач, сәгать 10га институтка чакырганнарын әйтеп, ашыга-ашыга чыгып китте. Бала-чага тавышыннан гөрләп торган зур ишек алдыннан урамга чыгуына Әминә аргы чатка күз ташлады. Башка көннәрдә дәрескә барырга чыкканда, шул чатта гел Шәрәф очрый иде. Мондый очрашу бара тора көндәлек гадәткә әверелеп кенә калмыйча, 2 яшьне дуста ясады. Кичә дуслар чыгарыш кичәсендә катнаштылар. Белем казанында кайнаган уку елларыннан соң хезмәт юлына басуга багышланган шуның ише кичәләр бик тантаналы төс алып, ничек узганын белми дә каласың. Әминә белән Шәрәф өчен дә шулай булды. Кичә беткәч тә әле алар тиз генә аерылыша алмадылар. Бакчада йөрделәр. Аннары Шәрәф
Әминәне озата килде. Кайтып җиттем дигәндә дә әле счёттагы Союз печать киоскысы янында сөйләшкән булып басып тордылар. Менә хәзер дә счётка күз ташлауына Әминәнең беренче күргәне шул Союз печать киоскысы булды. Бу иртәне ул Әминәгә бик тә якын тоелды. Әйтерсең, әнә Шәрәф тә шунда басып тора. Кичәдән бирле шулай басып тора икән дә, Әминәнең җавабын көтә икән. Ышанмыйсыңмы? Ышанам дип тә, ышанмыйм дип тә әйтә алмады кичә Әминә. Моңарча әле аңа йөрәк хәлләре турында беркем белән дә сөйләшергә туры килмәде. Үзе дә белми, ышанамы соң ул, әллә ышанмыймы? Ышану ничек була да, ышанмау ничек була? Уйлаган сайын уйлар туа. Берсеннән берсе кызык, сәер һәм яңа уйлар. Барысы да үзгәрде, яңарды Әминә өчен бу иртәне. Уйларының агышына кадәр үзгәрде. Әле күптәнме, имтиханнарга ашыгып чапканда, баштан куып та чыгара алмаслык темалар, формулалар, кешенең анатомиясе каядыр аудиторияларда, анатомичкаларда калды да, аларның урынына кешенең үзе килеп басты. Юлы ул якка булмаса да, Әминә Союз печать киоскысына таба атлады. Бәлки Шәрәф килеп чыгар. Әгәр килеп чыга калса, Әминә берәр хәйләсен табар әле. Открыткалар алырга бара идем дияр. Шәрәф күренмәде. Ашыгасы булмагач, йоклап ята торгандыр дип уйлады Әминә. Алган открыткаларын кулындагы китабы эченә яшерде дә, үз юлына китеп барды. Бәлки Шәрәф куып җитәр? Кызык ул, бигрәк тә үзенең кыюлыгы белән кызык. Кичә ул Әминәгә мәхәббәтен сүз белән түгел, эш белән күрсәтәчәген, һәм моның бик тиздән буласын ышаныч белән, нәкъ егетләр кыюлыгы белән әйтте. Әминәгә шул ошады кичә. Тик ул бер нәрсәне аңлап җитә алмады. Эш белән дип, нинди эш турында әйтә икән Шәрәф? Нинди эш артыннан йөрүен Шәрәф берәүгә дә әйтмәде. Әйтү түгел, берәрсенең, бигрәк тә Әминәнең ишетеп куюыннан сакланды. Югыйсә, эшнең син дигәнчә барып чыкмавы мөмкин. Аңа әле бер дә моның ише җитди мәсьәлә белән шөгыльләнергә туры килмәде. Шуңа күрә эштән тынып йөрде ул. Ниһаять көткән эш ачыклана башлады. Кичә аңа мәсьәләнең уңай хәл ителәсен аңлаткандай итеп әйттеләр. Һәм нәтиҗә өчен бүген килергә куштылар. Егетнең хыял күге ачылып, яктырып китте. Бу исә аның ичке шатлыгын уятты. Кыюлыгын үстерде, телен шиште. Әминә шаткан кыюлыкның чыганагы да әнә шул иде. Шулай итеп Шәрәф Әминә уйлаганча йоклап яту түгел, киресенчә, ашыга-ашыга бу чаттан узып киткәндә, Әминә үзе җылы түшәк рәхәтендә иде әле. Нәтиҗә Шәрәф өчен куанычлы булды. Яңа больница штатына яшьләрнең икесен дә алачаклар. Башкасын Шәрәф тыңлап та тормады. Хәер, мондый бәхеттән аның тыңларлык хәле дә калмаган иде. Ул ашыкты, Әминәләргә ашыкты. Үзенең куанычын Әминә белән уртаклашырга ашыкты. Ышанмыйсыңмы? Чыкмый гына бит шул сорау баштан. Ни өчен әле Шәрәф ышанмыйсыңмы дип сорады. Ни өчен Әминә ышанмаска тиеш? Шәрәф кебек шундый матур, буе сыны, өсте башы, бар җире килгән егеткә ничек ышанмаска? Әминә кырмыска ясыдай мыжлаган институт коридорына килеп кергәндә, Шәрәф тә Саттаровлар квартира ишеге алдына җитеп туктады. Туктады да, тын да алмастан кыңгырау тимәсенә басты. Ашыгыч хәлләрдәгечә зыңлаган кыңгырау тавышына каушап калган Нәгыймә апа ишекне ачты. "Сөенче, Нәгыймә апа!" диде Шәрәф бүлмәгә кереп тә тормастан. "Әйдә, улым, әйдә, эшкә уз, кирип сөйләш." "Әминә кайда? Сөенчене башлап ул ишетсен." "Институтка дип киткән иде. Сәгать 10-га чакырганнар. Директор чакырткан." Директор чакыртуын ишетүгә Шәрәф ничек килеп керсә, шулай атылып чыгып та китте. Сөенечле хәбәрне белә алмый калган Нәгыймә апа егет артыннан иярде. "Кара әле, улым Шәрәф, әйтмәдең бит. Сөенечле хәбәреңне әйтмәдең."
Әмма бу чагында Шәрәф 5 атлысын бер атлап, түбән катка ук төшеп җиткән иде инде. Сәламәтлек саклау министрлыгы институт тәмамлаучы комсомолларның әйбәт башлангычларын хуплап язган приказда Әминәнең фамилиясе да бар иде. Һәм менә сиңа көтелмәгән хәбәр. Әминә Саттарованы яңа ачылачак шәһәр больницасы штатына алмакчылар. Кичә институтка шалтыратып бу турыда Кулахметовның фикерен сорашканда, ул бернинди фикергә дә килә алмыйча торды. Әйтерсең, акылын чуалттылар аның. Мондый хәбәр бер дә көтелмәгәнчә һәм шул ук вакытта бик ямьсез булып ишетелде аңа. Институт директоры телефонның аргы очындагылар белән бәхәскә кермәкче, югары уку йортларын тәмамлаучылар турында моның ише кайгыртуның зарарын аңлатып әйтмәкче дә булган иде. Әйтмәде. Иске танышы Саттаровның хәтерен саклап әйтмәде. Әйтмәсә әйтмәде. Әмма олы яшьтәге профессор эштән бик борчылды. Кешеләр турында шулай ялгыш алды микәнни ул? Кем турында дигән? Якын танышы, карт коммунист Саттаров, Әминәнең әтисе Баязит Саттаров турында. Институт директорының борчылуы шул хәтле көчле иде. Ул Әминәнең үзе, аннары әтисе белән сөйләшмичә торып, бернинди фикер әйтмәскә булды. Һәм секретарына Саттаровны иртәгә сәгать 10-га приемга чакырырга кушты. Профессор Кулахметов Әминәне беренче курстан ук белә. Ә кызның әтисе Баязит Саттаров белән алар күптәнге танышлар. Хәтта якын дуслар. Менә хәзер шул якын дусның кызы аның каршында басып тора. Кулахметов Әминәне берни булмаганча ачык чырай белән каршы алды. Аннары эчке борчылуына җавап эзләгән кебек тагы бер кат алдындагы министр приказга теркәлгән исемлеккә күз ташлады. Әйе, күзләре алдамый аны. Менә ул Әминә Баязитовна Саттарова. Сызып ташларга микәнни хәзер исемлектән бу фамилияны? Ничек аңларга моны? Илдә шундый бөек вакыйгалар барган бер көннәрдә Саттаров кебек карт коммунист кызының чигенүен ничек аңларга? Утырыгыз. Нишләп бик кырыс әле бүген бу директор? Әминә тыныч күренергә тырышып урындыкка утырды. Һәм утыргач кына үзенең рәхмәт әйтергә онытуын абайлап, уңайсызланып калды. Кулахметов моны тиз сизде. Ул кызга иркен сөйләшергә булышкандай, үзен гади тотты. Менә хезмәт юлын башлар көннәрдә килеп җитте. Остазыннан беренче тапкыр ишеткән бу сүзләр Әминәнең күңелен күтәреп җибәрде. Ләкин күтәрелгән күңел шунда ук төште. Сезне шәһәрдә кала дип ишеттем. Шул дөресме? Нәрсә бу? Әллә шаярта инде бу Дәү абзый? Сынап карамакчы булам әллә? Ышанмыймы? Әминә кызарды. Булсын иде Кулахметов урынында башка берәү. Ләкин ни кадәр генә гәрләнмәсен. Әминә чыннан да гаебе ачылган кеше сыман ни дип әйтергә белмичә каядыр читкә, Кулахметов өстәленең аргы пичмагына төбәлгән килеш сүзсез торды. Без сезнең берегезне дә мәҗбүр итмибез. Дипломыгыз кулыгызда, теләгән урыныгызда эшли аласыз. Шәһәрдә дә кала аласыз. Ләкин бер нәрсәне онытмаска кирәк. Әминә мондый көтелмәгән үгет нәсихәтне тыңлый алмаганын белдергәндәй урыныннан торды. Сез мине гафу итегез, Гаяз Фатихович. Миңа моны аңлату кирәк түгел. Кулахметовның кашлары җимерелде. Усал итеп Әминәгә карады ул. Сезгә, иптәш Саттарова, олылар сөйләгәнне тыңлый белү турында уйларга да киңәш итәр идем мин. Зинһар гафу итегез, Гаяз Фатихович. Сез мине ялгыш аңладыгыз. Миңа шәһәрдә калуның яхшымы, яманмы икәнен аңлату кирәк түгел димәкче идем. Чөнки минем шәһәрдә калу турында уйлаганым да юк. Кулахметовның җимерек кашлары гаҗәпләнүдән өскә сикерде. Менә ничек? Әйе, ышаныгыз, Гаяз Фатихович. Кулахметов минутның ниндидер бер өлешендә сүзсез калды. Һәм шушылай сүзсез торган арада
Кешене бер дә хаксызга чакыртып кисәтү ясавы өчен көенсә, шул ук вакытта үзенең иске дусты, менә каршында басып торган һәм ярыйсы ук кыю булыр төсле күренгән шушы кызның әтисе Баязит Саттаров турында да әле генә башына килгән уйларының чит уйлар булып чыгуына сөенде. Шулай булырга тиеш тә. Баязит Саттаров үзе тәрбияләп үстергән баласының хезмәт юлы бик алай ансат кына башлануына риза буламы соң? Кылахметов өстәл артыннан чыгып Әминә янына килде. Һәм аталарча кулын кызның иң башына куйды. Ышанам сезгә, Әминә Баязитовна. Ышанам. Сөендердегез мине. Димәк, сезнең турыда Баязит кызы турында ялгышмаганмын. Әгәр инде ялгышмаганмын икән, гафу үтенерлеге дә калмый. Кылахметов юмарт елмаеп Әминәгә карады. Һәм кызның да елмаюын күргәч, өстәлендәге исемлекне алды. Дөресен әйтим, мине сезнең шәһәрдә калуыгыз бер дә борчымас иде. Без врачлар өчен шәһәрдәме, авылдамы, кайда гына булмасын, бер эш, уртагыш. Кешеләрнең сәламәтлекләре. Мине борчыганы башка. Булай булгач, димәк сезне шәһәрдә кала дигән хәбәр уйдырма. Әлбәттә. Шәрәф институтны рентгенолог исеме белән тәмамлады. Дөрес, элегрәк хирург булу хыялы белән янып йөргән иде ул. Урта мәктәптә өлгер укыган яшүсмернең бу хыялы чәчәк аткан елларда медицина галәмен мәшһүр Бурденк операциялары шаулаткан бер көннәр иде. Шәрәф тә шул көннәр романтикасыннан канатланган бик күп замандашлары кебек, үзен данлы эшләргә, зур вакыйгаларга хәзерләргә ашкынды. Һәм әйтергә кирәк, егетнең мондый ашкынуы әйбәт укуының төп сәбәпләреннән берсе булды. Нәгәнә шул канатлы яшьлек елларында укымаган роман, карамаган кино калмаган көннәрдә Шәрәфнең кулына Авыл врачы язмалары исемле китап эләкте. Роман да, хикәя дә булмыйча, тормышның үзен язган бу китапны Шәрәф йотлыгып укып чыкты. Китапның авторы ничек итеп моннан 30 ел элек 1926 елда Казан медицина институтын тәмамлагач, ерак Урал даласындагы Ярлы Казак авылына эшкә җибәрелүен, ул заманнарда юлның газап мәшәкатьле булуын, иң элек пароходта, аннары чайкала-чайкала дөя өстендә ком бураннарын ера-ера барып җиткәч, ак халат киеп, фонендоскоп тотып, якты һәм чиста кабинетта эшлисе урынга балта чүкеч алып, кадак кагып төзүче хезмәтен үтәвен, больница булырга тиешле бер хәрабәне көч хәлгә җайга китерүен барлык нечкәлекләре белән тасвирлап язган иде. Тагы да бу китапта авыл халкының кечесеннән олысына хәтле ничек итеп яшь врачка ярдәм күрсәтүен, кулдан килгәнчә булышуларын хикәяләгән сәхифәләр Шәрәфкә аеруча ошаган иде. Ә инде китап авторы яшь врачның шушы авылда 2-3 ел эшләп, халык мәхәббәтен казангач, китәр вакыты җиткәндә китәргә теләмичә, гомергә шунда эштә калуын Шәрәф чын мәгънәсендә улы җанлылык дип аңлады. Һәм кайчан булса, үзе дә шулай эшләү хыялына чумды. Кайсы гына ата үз баласының киләчәккә шундый якты теләкләр белән омтылып яшәвенә куанмаста, кайсы гына ата үз баласының шундый омтылышына теләктәш булмас икән. Шәрәфнең әтисе Шәйдулла агайның да улындагы мондый омтылышны күргәч башы күккә тиде. Үз теле белән әйтсәк, ак-кара танып, белем татып үсмәгән әти кеше улының укымышлы буласын алдан күреп куанды. Укы, балам, бер нәрсәдән отказ юк сиңа. Укы, кеше бул. Кем баласы дигәндә, Шәйдулла баласы дип әйтерлек булсын. Әтисенең мондый теләктәшлеге
Шәрәфкә урта мәктәпне уңышлы тәмамлап, югары мәктәп бусагасы алдына килеп басарга ярдәм итте. Белемнең олы юлына чыгарга әзерләнү иде бу. Хәзер инде Шәйдулла агайга улы мондый зур юл башына килеп җиткәндә, атлыйсы беренче адымны уйлап, һәр ягын үлчәп, ялгышмыйча атлау турында кайгырту кирәк булды. Әти кеше өчен моннан да зур кайгырту калмады. Чөнки балага нәкъ менә бүген уннарча югары мәктәп, йөзләрчә һөнәр сайлар көн килеп җиткәндә, дөрес юнәлеш бирү кирәк иде. Шәйдулла агай үзен хаклы буларак зур тормыш юлын узган кеше итеп санаучыларның берсе иде. Революциягә кадәр бала чагы ялчылыкта узгач, аңа мәктәп партасын күрү, хәлфә сабагын ишетү насыйп булмады. Семья башына күбрәк тормыш куарга, иртәге көнгә тамак кайгыртырга, йорт каралты торгызырга, һәм моның өчен 77 төрле һөнәр белән генә чикләнмичә, 78-сен эзләп табуга омтылып яшәү кирәк иде. Аннары килеп, шул кадәресе дә бар иде әле. Заманы да нәкъ Шәйдулла агай ише асламчыларга аякка басу өчен киң юл ачкан 1921 еллар, алыш-биреш осталарының яңгыр арты гөмбәләридәй калкып торган непилар иде. Дөрес, бу еллар озын гомерле булмады. Әмма ничек кенә булмасын, Шәйдулла агай аякка басып калды. Шулай вак-төяк сатып, аны-моны алып, кара эштә җәфа чикмичә, тир түкмичә алда-гөл килеп яшәгән бер заманда, ил тормышындагы вакытлы чигенүгә нокта куелгач, Шәйдулла агай аптырап югалып калмыйча, совет учреждениеләренең берсенә хуҗалык эшчесе булып керде. Гаделлек йөзеннән әйтергә кирәк. Хуҗалык эшчесе буларак Шәйдулла агай гел яхшы исәптә йөрде. Бер нинди яктан да яман аты чыкмады. Алдашмады, урлашмады. Киресенчә, иң ышанычлылар рәтендә саналды. Шулай итеп, яшьтән нужа куып, тормышның ачысын төчесен татып үскән Шәйдулла агайга Шәрәфнең әлеге хыялы бер кадәр сәеррәк күренде. Улының мондый хыялына яшьлек тәҗрибәсезлегеннән килеп чыккан кызыксыну тормыштан түгел, ә китаптан укып мавыгу түгел микән дип шикләнә төшебрәк карады ул. Һәм әти буларак үзе исән чагында баласын дөрес юлга бастыруны бердән-бер бурыч итеп санады. Син, улым, тормышта үз урыныңны табарга тырыш. Алга карап эш итә торган заман килде хәзер. Алга карап. Ул син укыган доктор китабында узгандагы хәлләр язылган. Әйе, ул заманнарда барыбыз да авыл юлына, крестьян кулына карап яшәдек. Нигә дисәң, шәһәрдә рәт шамалы иде. Тегесе юк, монысы җитми. Хәзер үзең күрәсең әнә, шәһәр тормышы башкача китте. Рус әйтмешли, другой калинкор хәзер, белдеңме? Хәзер кешеләр файдалы һөнәрне, бик азлар белгән кәсепне сайлый. Нигә дисәң, укытучы белән доктордан да күп профисы юк бүгенгесе көндә. Белдеңме? Әнә син Шалимзоннардан үрнәк алыр идең. Нинди дөнья белгән кешеләр. Буыннан буынга бер һөнәрне эләктереп алганнар да, әйдә полный ход. Нәсел-нәселдән аптекчылар. Дөрес эшлиләр. Нигә дисәң, тыныч та, рәхәт тә. Өстә фатир, аста аптек. Белмәгән дарулары, дәваламаган авырулары юк. Теләсәң рецепт белән, теләсәң рецептсыз ал. Акчаң гына булсын. Син, улым, сүземә колак салыр булсаң, шундыйрак, башкалар абайлап җиткерми торганрак һөнәрне сайла. Ак сакаллы карт булырсың. Аннары бит әле шул тиклесен онытырга да ярамый. Хирург дигән доктор дөнья тулы хәзер. Белдеңме? Булай көндә дә тынычлык юк бит аңа. Гел кан эрен эчендә. Ә син шундый һөнәр сайла. Тыныч хезмәттә бәхетле семья корып, пар күгәршендәй гөрләп яшәрлек булсын.
Шулай итеп, теге китап авторы кебек хирург булып, ерак авылларда дан казану хыялында янган Шәрәфкә институтны рентгенолог исеме белән тәмамлауда әтисе Шәйдулла агайның киңәше хәл иткеч булды. Ә инде шушы һөнәренә була шәһәрнең теләсә кайсы больницасында, теләсә кайсы клиникасында рәхим ит дип торуларында күргәч, әтисенең чыннан да акыллы киңәш биреп калдыруын Шәрәф тагын бер кат аңлады. Хәзер инде бу акыллы киңәшнең икенче өлеше. Тыныч хезмәттә, бәхетле семья корып, пар күгәрчендәй гөрләп яшәү өчен икенче күгәрчен турында кайгыртасы калды. Шуңа күрә дә Шәрәф шәһәрдә ачылачак яңа больницаның рентген кабинетына урнашу турында сүз алып барганда, икенче бер яшь врачны, үзенең булачак тормыш иптәшендә больница штатына алуны шарт итеп куйды. Мондый хәлләрдә шулай әйтергә ярауын һәм шулай әйтүнең бернинди ояты юклыгын, хәтта кайберәүләрнең мондый хәлләрдә ирем, хатыным дип алдауга кадәр барып җитүләрен Шәрәф яхшы белә. Әгәр дә инде шулай әйткән икән, ул да кемнедер алдау теләгеннән чыгып түгел, киресенчә, Әминә белән ике арадагы дуслыкка ышануыннан әйтте. Аннары шул кадәресе дә бар бит әле. Булачак дип әйтте. Яңа больницага рентгенологлар бик кирәккә күрә, Шәрәфнең бу шартына кырт кисеп җавап бирмәсәләр дә, әмма шушы 2-3 көндә хәл итәргә ышандырдылар. Шәрәф Колахметов кабинеты ишегеннән күзен алмыйча кызны көтте. Ул барыннан бигрәк Әминә вакыйганы белмәстән җайлаган эшне чуалтмагае дип хафаланды. Әнә ишек ачылды. Әминә күренде. Кызның җитди чырае Шәрәфне күреп алгач кына бер кадәр ачылгандай булды. Шәрәф каршы атлады. "Я, ничек?" Әминә аңа сүзен әйтеп бетерергә дә бирмәде. "Ничек дип? Кайсыдыр бер идиоты минем турыда уйдырма тараткан." "Уйдырма? Нәрсә сөйлисең син?" Шәрәф чын-чынлап борчылды. "Имеш мин шәһәрдә калам." Шәрәф чак кына кычкырып көлеп җибәрмәде. "Үзеңнең шәһәрдә калуыңны белмисең икән алайса сине." Әминә бер нәрсә аңламады. "Бел инде алайса. Во-первых, бер дә син уйлаганча уйдырма түгел, ә во-вторых, кайсыдыр бер идиоты да түгел, ә без фәкыйрегез." Әминә телсез калды. "Ышанмыйсыңмы? Мин сиңа вәгъдә иткән идемме?" "Нинди вәгъдә?" "Оныттың? Кичә вечердан кайтканда эш белән күрсәтермен димәдемме?" "Синме ни ул? Әллә ышанмыйсың?" "Юк, мин ул турыда әйтмим." "Нәрсәне әйтәсең?" "Әйдә әле, чыгыйк моннан." Сөенечле хәбәрне ишетә алмый калган Нәгыймә апа ничек тынычланырга, кузгалган күңелен ничек басарга белмәде. Ичмасам килмәгән булса, килеп берни әйтмәгән булса бер хәер иде. Ә хәзер менә нәрсә булды икән, нишләделәр икән дип япа-ялгызың баш ватып азаплан имеш. Әллә Баязитның эш урынына шалтыратып караргамы? Шулай икеле-микеле уйланып торган арада кинәт звонок зыңлады. Нәгыймә апа сискәнеп китте. Һәм Әминә кайтты дип уйлап ишеккә ашыкты. Ләкин ул үзенең ялгышуын ишекне ачып берәүне дә күрмәгәч кенә абайлады. Шуннан соң коридорның алгы очындагы телефонга ашыкты. Телефон звоногы үзе дә бик ашыктыргандай кат-кат шалтырый иде. Хәзер, синме ни әле ул? Нәгыймә апа телефон трубкасын алды. Тыңлыйм, Саттаров квартира. Телефонда таныш булмаган тавыш Әминә Баязитовнаны сорады. Юк шул, Әминә Баязитовна өйдә юк, диде Нәгыймә апа тегенең сүзләрен кабатлап. Институтка китте. Теге кеше бераз сүзсез торгач, кирәк иде ул безгә дип әйтеп тә бетермәде. Нәгыймә апа монысы да Шәрәф кебек нигә кирәк булуын әйтми китеп бармагае дип сорап калырга ашыкты. Ни өчен кирәк булды? Кайдан сөйләшәсез? Ярар инде алайса. Ашыгыч түгел. Тагы бер шалтыратырбыз әле, диде теге кеше.
Карагыз әле, улым, мин аның әнисе булам. Кайсыгыз бу? Нәрсәгә кирәк соң кызым? Сәламәтлек саклау министрлыгыннан. Кызыгыз үзе белә, диде сөйләүче һәм трубканы куйды күрәсең. Телефон бердән тынды. Кара әле, кем? Улым! Чын-чынлап борчылган Нәгыймә апа шунда ук иренең телефон номерын җыйды. Баязит агай трубканы алды. Тыңлыйм. Тыңла инде алайса. Бүген иртәдән бирле үтереп кызыңны эзлиләр. Әминә Баязитовна гына дип сөйләшәләр. Шәрәфе дә бусагадан гына сорап, пожарга ашыкканда йөгерде. Әле хәзер менә министр шалтыратты. Белеш әле, сиңа әйтәм, нигә кирәк икән бу кыз? Әллә кая алактырырга җыенмыйлармы үзен? Бетте, доклад сөйләмим. Күңелемдәген әйтүем. Шулай ит, үзең шалтырат. Кулахметовның үзенә шалтырат. Ул чакырткан, шунда дип чыгып китте. Нәгыймә апа ире белән сөйләшеп трубканы урынына куйгач кына бер кадәр тынычлангандай булды. Тик Баязитка хәлне ачыклауга ук шалтыратып хәбәр ит диясе калган икән. Үзе дә белер әле. Күрде ич ана күңеле ничек ярсуын. Институттан йортка, йорттан урамга чыккач, Әминә дә, Шәрәф дә әйтерсең туып үскән шәһәрләрен беренче күрүчеләр кебек басып карап тордылар. Бу тирә, аеруча шәһәрнең бу почмагы, чынлап та үзенә каратырлык төзек һәм җыйнак иде. Әнә каршыда гына бөтен кварталны биләп, таш баганалы яңа бина сузылган. Монда булачак химиклар укый. Каршысында гына икенче зур бина, Фәннәр академиясе филиалы. Монда республиканың экономика һәм культурасын үстерү буенча фәнни тикшеренүләр, гыйльми эзләнүләр алып барыла, яңа белгечләр, яшь галимнәр хәзерләнә. Шул мәһабәт биналар каршысында яшел утраучыктай булып, бәләкәй бакча күренә. 20-30 еллар элек рабфак студентлары утырткан бакча бу. Әминә дә, Шәрәф тә ул узган заманны күрмәгәннәр. Бу гүзәл биналар урынында 30-40 ел элек берсе-берсен тыгызлап, берсе икенчесенә сыланып утырган кыеш-мыеш агач өйләр, бакали кибетләре, сыра залы һәм башка шуның ише заведениялар булуын күз алдына да китерә алмыялар. Чөнки Әминә дә, Шәрәф тә ул узган елларның авырлыгын татымыйча үсте. Аларга мәсәлән, ул еллардагыча көненә бер җамаяк бәрәңге өйрәсе ашап, правком талонына алып кигән сырма бишмәт, я колакчын бүрек җылысына куана-куана уку бәхетен кичерергә туры килмәде. Шәрәфнең дә, Әминәнең дә студент еллары җиңел елларга туры килде. Шуңа күрә алар узган көннәрен бер ничек тә зарланып искә ала алмыйлар. Дөрес, кайчак зарланганда итеп сыркыган, эшләре алар дигәнчә барып чыкмаса, чырай сытып турсайган вакытлары була. Ләкин мондый турсаюлар, Баязит агайча әйтсәк, лаеш шулпасы татып күрмәүдән генә. Мондый чакларда әти кеше, дигән төсле, башын чайкап бер елмая да, узган яшьлеген, әнә хәзер Әминә белән Шәрәф карап торган бакча тирәкләре белән бергә картаеп барган гомерен хәтерли. Ул авыр еллар таныш булмаган 3 яшь үсмерне бер туганда якынлаштырды. Аларны шулай туганлаштырган көч, өчесе өчен дә уртак бер теләк, өчесе өчен дә уртак бер хыял, укытучы булу хыялы иде. Кигәннәре ямаулы кием, аякта тишек шиблет, түштә ким значогы, йөрәктә зур омтылышлар, дәртле ашкынулар. Алганнары 17 сум стипендия. Шуның 15 сумын завхоз апа кулына бирәсең. Ул сине иртә-кич кайнар кипяток, өйлә ашына гәрәч дип йөртелгән өйрә, я эшти белән сыйлый. Стипендия алган көннәрдә дусларның куанычлары эшләренә сыймый. Чираттагы протмакка чабасың да, Мәскәүский дип йөртелгән хәлвә, әгәр инде акчаң арта төшсә, ярты кило бавыр колбасасын да аласың. Хәлвә дигәнен күмәч белән әвәләп кишер чәенә маны башасаң, галәмәт икән. Башка сыйың бер читтә торсын. Хәер, башка сые ул чагында төшкә дә керми аның.
Шулай укый торгач, ул заман теле белән әйткәндә, фән гранитларын кимерә торгач, көз узып та китә, салкын кыш керә, тирә-якны мамыктай кар юрганы каплый. Студентларның күбесе дөньяның матурлыгын тәрәзәдән генә күзәтеп, шул көннәрдә газетада басылган Такташ шигыренең «Кышны салкын» диләр, ялганлыйлар, «Җылы була, шәпләп киенсәң» дигән юлларын укып юаналар. Әнә шундый кышкы айда уку йортларында атна-ун көнлек каникуллар башланып китә. Кәнсәләриядә өйләренә кайтып килүчеләргә тимер юлы литерлары языла, стипендия бирелә. Өч дус исә туган якны ничек кенә сагынсалар да, бу өс башлары белән юлга чыгарга базмыйлар. Дусларның берсе Итле Оренбург ягыннан. Ул мәсәлән, әгәр өенә кайтып килә алганда тегене моны каклаган каз кебегрәген, талканын, фәләнен, бәлки бер йомыры ак майын алып килә алачагын оста итеп, хыял катыштырып хикәяли торгач, егетләрдә дәрт кабына. Шуннан соң инде өчесенең кием салымыннан бер кешелек кышкы кием әмәлләгәч, Оренбург егетенә: «Бар дус, юлың уңсын, буш кул белән кайтма» дип наказ биреп, каникулга озаталар. Әнә шундый ул узган көннәр, дәртле һәм гамьсез яшьлек еллары. Баязит агай әле дә булса ул көннәрне хәтерләргә ярата. Ә инде берәр җае чыгып дуслар очраша калсалар, ул хатирәләрне сөйләп тә, тыңлап та туя алмыйсың. Алар өчесе дә исән бүген. Өчесе дә бик хөрмәтле кешеләр. Берсе башкорт халкының күренекле язучысы, икенчесе композитор, ә өченчесе Баязит агай Мәгариф министрлыгында җаваплы эшче. Өчесенең дә буй җиткән, югары белем алган, шәрәфтәй уллары, Әминәдәй кызлары үсә. «Я, кая таба киттек?» «Сезгә?» Әминә гаҗәпләнде. «Безгә?» «Әйе, Нәгыймә ападан сөенчә алырга». «Әйдә», диде Әминә. «Мин бит үзем дә әнкәйгә белмәгәч ни өчен чакыруларын әйтмичә киттем. Борчыла торгандыр». Алар урамны аркылы үтеп, Ленин китапханәсе ягына чыктылар. Хәзер инде университет алдындагы бакча яныннан узарга да, Куйбышев урамына төшәргә, трамваймы, троллейбусмы, кайсына булса да утырып, Ершов кыры ягына, Әминәләр яшәгән йортка барырга кирәк иде. Менә алар университет алдындагы бакчага килеп җиттеләр. Бик тә таныш, бик тә якын бакча иде бу. Институтта уку елларында күп тапкыр, сәгатьләр буе китап-дәфтәр битләренә чумып сессия, зачетларга хәзерләнгәннәре бараларның бу яшь бакчада. Һәм менә бүген нишләп дусларның адымнары салмакланды, тиз генә узып китәселәре килмим әллә? Нәрсәдер бик кызганыч, нәрсәдер аерылып кала төсле. Әнә алар утыра торган эскәмия, кояшлы көннәрдә күләгә төшергән акация агачы, барысы да шундый якын, шундый якын. Ничек инде шуны күрмичә, яисә күрсәң дә күрмәгәнгә салышып узып китәргә? Азрак утырып алабыз мәллә? Кызның тавышындагы моңсулыкны Шәрәф сизмәгән иде. Тик Әминә соңгы кат дип өстәгәч, ул бердән гаҗәпләнде. Ни өчен соңгы кат? Безнең эскәмиягә тиздән башкалар утырыр инде. Һә, аны әйтәсеңме ни әле син? Ә син нәрсәне уйлаган идең? Шәрәф көлгән булды. Мин тагы соңгы кат дип Арктикага китүчеләр төсле өметсезләнеп әйткәч, Әминә ярым шаяру белән аны бүлде. Җибәрсәләр барыр идеңме? Кая җибәрсәләр? Арктикага. Нишлим мин анда? Мин океанограф түгел. Миңа анда нечего делать? Агаюлар грипп белән авырмый бит. Дуслар элекке таныш урыннарына Володя Ульянов һәйкәле янындагы кырыйдан икенче эскәмиягә килеп утырдылар. Утырдылар да, мәгълүм бер йоласы кушканча минут чамасы тынып калдылар. Шуннан соң Әминә кискен карарга килгәндәй урыныннан торды. Киттек. Шәрәф тә күтәрелде. Киттек һәм гел бергә. Шулаймы?
Шулаймы соң? Шәрәф мондый сорауны көтә дә иде. Мондый сорау була калганда, үзенең Әминә өчен ничек тырышып йөрүләрен бар нечкәлекләренә кадәр сурәтләүгә дә әзер иде ул. Шуңа күрә Шәрәф сүзен зур бер вакыйганы сөйләү керешеннән башлады. Әйе, шулай дип мин бүген зур ышаныч белән әйтә алам. Үзең өчен тырышуга караганда, кеше өчен тырышуы да, тарткалашуы да ансат икән ул, Әминә. Шуңа ахрысы, миңа бу эшне йырып чыгу җиңел булмагандыр да. Югыйсә баштарак сөйләшергә дә теләмәделәр. Без имеш икегезне дә бер штатка ала алмыйбыз. Безгә рентгенолог кына кирәк. Ах, так мин әйтәм. Һәм менә шул чагында инде козыр итеп үземне алам. Алайса мин әйтәм, гафу итәсез, миңа башка җирдән эш эзләргә кала инде дим. Карыйм, тегеләр ыкмык итәләр. Соң инде дигән булам, неужели бергә институт тәмамлавыбыз безгә бәхетле булу хокукын бирми? Нинди конституциядә язылган мондый хәл дигән булам. Ну әгәр дә инде эшләр шуңа барып җитә икән, әлбәттә, учтем. Ну все же дигән була кадрлар бүлеге начальнигы. Бу мәсьәләне мин үзем генә хәл кыла алмыйм, замминистрга докладывать итәрмен ди. Пожалуйста, мин әйтәм, мин көтәргә әзер. Шулай дим диюен. Үзем сине әллә кайларга улактырып куймагайлары дип тә куркам. Шуннан соң 2 көндә узмый, звонок. Алло, мин әйтәм. Шәрәф иптәшме? Үзе мин әйтәм. Сезнең мәсьәлә хәл кылынды ди теге. Ничек хәл кылынды дип сорыйм. Положительно дип бер сүз белән җавап бирә теге. Шатлыгымнан нишләргә белмим. Трубканы куям да чап сезгә. Ничек барып җитүемне дә белмим. Звонокка басам, һәм баскан килеш бармагымны тимәдән алмый торам икән. Нәгыймә апа ишекне ача. Сөенче дип бер сүз әйтерлек кенә хәлем калган. Сине сорыйм. Институтка китте, директор чакырткан ди. Йөрәгем жу итте. Ох, мин әйтәм, сөенечем көенечкә әйләнеп куймагае. Озын-узак уйланып торырлык вакытмы соң? Чап институтка. Уйдырма дигәнеңнең чын булуына ышандыңмы инде хәзер? Әминә елмаеп Шәрәфкә карады. Күрәм, син әле һаман да ышанмыйсың. Мин ышандым инде хәзер. Менә син ышанырсыңмы икән? Мин бит авылга китәм. Ни сөйлисең син? Әле генә беләсеңме ни? Беләсеңме дип профессор Кулахметов аңлатмадымы ни? Нәрсәне аңлатмадымы? Шәһәрдә каласыңмы? Әминәнең йөзенә кызыл бәрде. Каядыр йөрәк төбендә ачу катыш ризасызлык уянды. Һәм уянган ачу тышка бәреп чыкты. Мин аңларга да теләмәдем. Ничек теләмәдең? Аңгыра булганга. Әллә ачулана инде. Мин бит сиңа яхшылык эшлим дидем инде үземчә. Шуны да аңламаска. Мин бит моны синең выдумка дип уйыма да китермәдем. Выдумка? Бу сүзне ишетү Шәрәфкә авыр булды. Ул хурланды һәм хурлыгыннан кызарды. Әминә бер кадәр дурфарак бәрелүен үзе дә абайлап алды. Выдумка сүзенең ул әйтергә теләгән сүз булмавын да сиземләде. Әлбәттә, выдумка түгел бу. Була да алмый. Әминә үз гаебен төзәтергә теләде. Шулай да, нигә син миңа алдан әйтмәдең? Эшне урынына җиткерми торып шапырынырга яратмыйм мин. Алдан кычкырган күкнең башын ишләвен белә торгансыңдыр. Дөрес әйтә шул Шәрәф. Әминә аның алдан шапырынырга яратмавын үзе дә белә. Хәтта егетнең бу хылкы ошый да аңа. Ләкин ничек кенә ошамасын? Мондый эштә алдан сөйләшәсе калган безгә, Шәрәф, дип кабатлады Әминә. Шәрәф кырт кисте. Сөйләшәсе сөйләшенгән. Сине шәһәр больницасы штатына керттеләр. Группаның инициативасын яхшы беләсең бит син. Мин исемлектә син дә бар дип торам. Мәскәү, Ленинград комсомолларының коммунизм төзелешләренә, ширәм җирләргә яңа тормыш корырга баруларына бөтен ил, шул җөмләдән Татарстан яшьләре дә кушылды. Заводларда, уку йортларында бу эшнең бик күп патриотлары табылды. Ил тормышында яшьләр хәрәкәтенең бу яңа дулкыны җәелеп барган бер көннәрдә Шәрәф тиздән ачылачак шәһәр больницасына эшкә урнашу артыннан йөри дә башлаган иде инде. Башта ул үзе дә уңайсызланды. Дөресен әйткәндә,
Күңеленең кай җире беләндер Шәрәф отказ ишетергә дә риза иде. Әйтсеннәр иде аңа бая, нәтиҗә өчен барганда, булмады инде Шәрәф иптәш, сезне больница штатына ала алмадык дисеннәр иде. Бер дә үкенмәгән булыр иде. Шулай бит ул тормыш. Аның тормышның кагыйдәләшкән дип әйтерлек кайбер сәер яклары да бар. Мәсәлән, син бик теләп бер эшне көтәсең. Ә ул син көткәнчә булып чыкмый. Син бер бик кирәкле әйберне эзлисең. Ә ул тиз генә табылмый. Кирәккәндә табылмый дип халыкка кирип китүе дә әнә шул сыналган тәҗрибәдәндер күрәсең. Ә менә Шәрәф теләп башлаган эш нәкъ ул теләгәнчә килде дә чыкты. Шуннан соң нинди йөз белән барырга да, гафу итегез егетләр, ни теләвемне үзем дә уйлап җиткермәгәнмен икән. Бирегез документларымны дип әйтергә. Шәрәф бу турыда уйлап та карамый. Уйланырлык вакыт калганмыни хәзер? Нишләргә соң? Миңа нишләргә инде хәзер? Нишләргә? Эшли башламагансың бит әле. Бар да документларыңны кире ал. Ни сөйлисең син, Әминә? Нәрсә диярләр аннары? Нәрсә диярләр соң? Нәрсә диярләр? Диярләр? Ачуланырлар. Ярамый булай диярләр. Әминә Шәрәфнең бу соңгы сүзен әйтерсең лә авызыннан тартып алды. Ярамый? Ә миңа ярый? Бит син, нәрсә мин? Бу каһәр төшкән бер бетмәгән нәрсә дә нәрсә егетнең ачуын кузгатты. Ичке ярсуы тышка бәреп чыкты аның. Куй әле, зинһар, Әминә, белмәмешкә салышма. Юк, чынлап сырым мин, Шәрәф. Әминә бер дә алай Шәрәф әйткәнчә кыланмады һәм кыланырга теләмәде дә. Кир дә әйт дисең, нәрсә дип әйтим? Әле генә хәерле юл теләп узаткан шундый олы кеше янына кире кайтып кирим дә, мин китмәскә булдым дип әйтимме? Алай юк, турыдан туры китмәскә булдым диме? Нәрсә дим соң? Нәрсә дип? Әйт, ни диген? Син, Шәрәф, үзең турында башкалар нәрсә әйтәчәкләреннән куркасың. Ә минем турда әйтмәсләр дисеңме? Кемнәр? Барлыгы институт, әгәр белергә теләсәң. Син мине пусып калырга өйрәтәсең. Мондый сүзне Шәрәф берничек тә көтмәгән иде. Монысы инде Әминә, сине бу тикле яхшылыкны белмәс җан дип уйламаган идем. Ничек телең бара шундый сүз әйтергә? Пусып калырга өйрәтәсең, выдумка. Шәрәф үзен нахак кимсетелгән кеше итеп сизде. Ул бит Әминә өчен тырышты. Аны бәхетле ясау хыялы белән ашкынып чапты. Һәммә сиңа пусып калырга өйрәтәсең, имеш. Икесе дә ачулы иде алар. Һәм шулай ачулы хәлдә сөйләшми бардылар. Бара торгач, Куйбышев мәйданын кичеп, 1 номерлы автобус туктый торган төшкә җиттеләр. Автобус юк иде. Алар шулай автобус көткәндә дә бер-берсенә үпкәләгән килеш сөйләшмичә басып тордылар. Аннары автобус килде. Әминә автобуска менде. 4 күзләп көткән ана звонок тавышыннан танып алып җан-фәрман ишеккә атылды. Әминә кайтып керде. Үз кызын яхшы белгән, уйларына кадәр хәрәкәтләреннән, хәтта ничек тын алуыннан сиземләгән ана Әминәнең чытык чырайын күрүгә сагайды. Әминә башка көннәрдә ишектән кергәндә үзе белән зур бер тормыш ямен алып кайтучы кебек елмаеп, шат кайтып керер иде. Керә керүенә ишектә каршы алучы әнисен кочаклар иде дә, кухня ягыннан аңкыган аш исенә балаларча шатланыр, шатланып кына да калмыйча, "И, әни җаным, тәмле аш исләре чыгаргансың" дип тә әйтер иде. Әнисе исә шундый буй җиткән сылу кызын гүя беренче күреп хайран калган төсле, сөйләнә чишенүен, пальтосын кайсы чөйгә, шарфын кайсысына элүен, кыскасы, һәрбер хәрәкәтен күзәтеп торыр иде. Бүген исә Әминә ачулы да, борчулы да. Нәгыймә апа кызының хәзерге хәлен күрсә дә, әмма кайбер сабырсыз аналар кебек, "Кызым, ни булды? Кызым, әллә бер хәл бармы? Фәләнме, төгәнме?" диде, 1000 төрле сорау белән тәңкәсенә тимәде. Киресенчә, аны моны белмәгән булып, бер нәрсә күрмәгәнгә салынды. Тик шулай да баядан бирле тынгы бирмәгән табышмаклы сөенеченең очын табарга теләп, Әминәгә Шәрәфнең килеп китүен әйтте. "Күрдемлә. Шулаймы?
дигән булды Нәгыймә апа. Янәсе, ул әллә ни югын үзе дә сизә. Шулай да ана күңеле түзмәде. Сөенче дигәч тә, мин тагы берәр сөенерлек хәбәр бармы икән дип торам. Сөенерлек хәбәрне, әни җаным, мин сиңа үзем алып кайттым, диде Әминә бердән ачылып. Кызының чырае яктыруын күргәч, анага да рәхәт булып китте. Мине, әнкәй җаным, эшкә билгеләделәр. Менә, эшкә ярарлык булып үсеп тә җиттең, кызым. Хәере белән булсын. Ниндирәк эш? Әйбәт урынмы? Бик әйбәт урын, әнкәй. Еракта түгел аннары. Үзебезнең республикада гына. Әминә утырган автобус кузгалып киткәч тә, Шәрәф бер нинди дә карарга килә алмады. Бердән күңелсез булып калды аңа. Әйтерсең, автобус Әминәне мәңге кайтмаска алып китте. Ә бит китәчәк. Хыялланып йөргән бердән бер Әминәңнән аерылып ялгыз калыргамы? Аерылышмас өчен генә дә бит Шәрәф атна буе тырышып чапты. Инде хәзер менә шуңа ирештем дигәндә, барысы да кумнан өйгән төсле ишелсен имеш. Мөмкинме бу? Әгәр Әминә чыннан да китеп барса, мөмкинме бу дип тораннары? Ул Әминәсез яшәүне күз алдына да китерә алмый. Бу хәлне кемгә генә сөйләсәң дә, син пешмәгән, нинди кыздан колак каккансың дияр. Башлап үз әнисе әйтер шул сүзне. Ул да бит Әминәне бик ошатты. Бердән бер тиң кыз дип мактады. Дөрес, Шәрәфнең әнисенә барыннан да бигрәк Әминәнең әйбәт һәм хәлле семьядан булуы, шәһәрдә яхшы аты таралган җаваплы кеше кызы булуы ошады. Кем ошатмас мондай сыйфатларны? Шәрәфнең үзенә ошамыймы ни? Ул бит мәхәббәткә каядыр болытлар аръягында йөзгән шәрәх хисләр итеп караучы мәҗнүн түгел. Җирдәге чын тормышның нигезе итеп карый ул мәхәббәткә. Ә тормышта сөя дә, яши дә белергә кирәк. Бәхетле яшәргә. Бәхетле яшәү өчен яныңда Әминә кебек сайлаганың булмаса, яңа салыну түгел, алтыннан салынган больницаларыңның да поты бер тиен. Шушы фикере көч бирде Шәрәфкә. Кискен бер карарга китерде аны. Әйе, хәзер үк, бер минут уйланып тормастан, эш узмас борын барырга да, мәсьәләне яңача куярга. Шәрәф киредән Куйбышев мәйданын кичеп чыгып, килгән юлы белән Ленин урамына күтәрелде дә, Кремль ягына таба сәламәтлекне саклау министрлыгына ашыкты. Министрлыкта Шәрәфкә институт тәмамлаган яшь врачларның барысында авылларга, чирәм җирләргә һәм яңа төзелешләрдәге медпунктларга билгеләнүен әйттеләр. Бу Шәрәф өчен көтелмәгән һәм шул ук вакытта бер кадәр күңелсез яңалык иде. Медпункт бит ул гади фельдшер эшли торган урын. Шундый урында эшләр өчен алар 5-6 ел югары уку йортында белем алдылармы ни? Әминә әлбәттә моны белми. Ул һич шиксез район больницаларының берсенә дип уйлый. Һәм шулай уйлап ялгыша. Әминәнең бу күңелсез хәлдән хәбәре юклыгында шиге калмагач, Шәрәф күңеленең кайсыдыр бер почмагында яшерен шатлык сизде. Карап карыйк, кызый, нишләрсең икән? Сезне нәрсә кызыксындырасың? Дип сорады кадрлар бүлегендә эшләүче олы яшьтәге абзый. Шәрәфнең җавабы батыр яңгырады. Дустымның язмышы. Абзый кинаяләп сорады. Алып калу турында кайгыртып килүең мәллә? Киресенчә, үзем дә аның белән бергә китү турында әйтергә дип килдем. Дөрес эшлисез. Шәрәф тегеңәр сүзен әйтеп бетерергә дә бирмәде. Без дөрес эшлибез дә. Менә монда дөрес эшләнми. Ул олы абзый алдында яткан китүчеләр исемлегенә төртеп күрсәтте. Врач бул да, медпунктка кит. Олы абзый елмайды. Аңлыйм, яшьлеккә хас бер ризасызлык. Ләкин бик нигезсез. Сез әлбәттә инде шәһәр больницасына. Бәлки әле аның да яңа салынып беткәненә. Шулаймы? Шулай булмыйча. Без бит фельдшерлар түгел, югары белемле врачлар. Олы абзыйның йөзендәге елмаюы югалды. Хәтта сизелерлек булып кашлары да җимерелә төште аның. Мин сезгә бер хакыйкатьне әйтим инде, алайса егет.
Белем генә кешене врач ясамый. Шәрәф уңайсызланды. Дөрес анысы. Дөрес диясез икән. Башка бер кайчанда андый сүз сөйләмәгез. Шәрәф кызарды. Егетнең бу хәлен күргән олы абзый яңадан елмайды. Зарар юк, яшьлектә була ул. Тормыш өйрәтер. Тик аны тормышны дөрес юлдан башлый белергә кирәк. Дустыгыз белән бергә китеп, бик әйбәт эшлисез. Булмый икән шул, диде Шәрәф өметсезләнеп. Нишләп булмасын? Мин рентгенолог. Шулаймыни, диде олы абзый Шәрәфнең борчылуын уртаклашып. Аннары кинәт бер фикергә килеп әйтте. Кайгырмагыз, төзәтеп була сезнең эшне. Төзәтеп була? Әйе, Ташлытау медпункты Шишмәле больницасына карый. Бу больницага яңа рентген җиһазлары кайтачак. Менә сезгә вакансия. Арада ерак түгел, 3-4 чакрым гына. Ну бит җиһазлар әле кайтачак кына. Күп булса 1-2 айдан. 1-2 айдан ниләр генә булмас, диде Шәрәф һәм китәргә ашыкты. Ярый, рәхмәт әйбәт киңәшегезгә. Хушыгыз. Шәрәф министрлыктан Әминәләргә китте. Ишекне Нәгыймә апа ачты. Әминә өйдәме? Өйдә. Әйдә кер. Баяда күз күрде, кояш алды дигәндәй, киттең дә бардың. Шәрәф эшкә узды. Һәм беренче күргәне элгечләге Әминә пальтосы булды. Өс киемен элгән арада Нәгыймә апа аңа сөенечле хәбәрне белә алмавын әйтеп зарланды. Бая булса бая, хәзер булса хәзер. Әйтмисез. Нинди сөенеч соң ул? Әминә бер дә сөенгән төсле күренми. Бая сөенеч иде, хәзер көенешкә әйләнде, диде Шәрәф. Нәрсә булды соң ул хәтле? Әминә сөйләмәдеме ни? Сез бит барыгыз да миннән яшерәсез. Яшерерлек бер нәрсә дә юк. Әминәгә шәһәрдә урын тапкан идем. Соңга калганмын шул. Шәрәф әйтмәсәң дә аңлашыла бит дигән төсле кулын селтәде дә Әминә бүлмәсенә таба узды. Шәрәф бүлмәгә кергәндә Әминә өстәл тартмаларын бушатып утыра иде. Бүлмәдә күченгәндәге кебек берникадәр тәртипсезлек. Идән уртасында ачылып ташланган чемодан. Чынлап та китеп барыр микән ни бу кыз?